Делаем ямку чуть поглубже, ну, сантиметров, наверное, 40-50, да? Зей студентлар отряды балалар бакчалары территорияларын тагында ямлы итү өчен тырыша. Бердәм акциягә кушылып алар Кыңгырау чәчәк бакчасы тирәсенә 15 төп шырша агачлары утырттылар. Сегодня ребята, которые покрепче, парни, садят деревья, елки помогают. Девочки, уже вожатые, которые отработали не один раз, они сегодня устраивают активную программу для детей. Агач үсентеләре белән карамалы аучылык хуҗалыгы булышлык иткән. Кыңгырау чәчәктә генә түгел, акцияны киңрәк җәелдереп, калган балалар бакчаларын яшелләндерүне планлаштыра яшьләр эшләре идарәсе. Агачлар утыртырга бакчада тәрбияләнүче малайлар, кызлар да бик теләп ярдәм иттеләр. Тәрбиячеләр дә балада табигатькә карата мәхәббәтне кечкенәдән булдырырга кирәк дигән фикердә. Экологическое воспитание, оно очень важно, тем более в детском саду. Мы воспитываем детей в духе патриотизма, ухаживая за своей землей, за своей природой, за своей малой родиной. Студентлар отряды агачлар гына утыртып калмыйча, балалар белән аралашып, хәрәкәтле уеннарда уйнадылар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.